әниемә Махира дип, матур исем кушканнар. Бәхетле булсын дип инде, бик тә ярарга тырышканнар. Бәлки булгандыр бәхете, кем белә дә, кем күрә. Бала табып, тормыш корып, булган рәхәтен күрә. Һәркем үзенчә аңлый бит бәхетнең төшенчәсен. Алар яшенә җиткәч кенә барсына төшенәсен. Бәлки бәхет янәшәдә булып, күренмичә генә торгандыр. Бер мизгелгә генә сугылып, бәхет җәтмәләрен коргандыр. 5 баланы багып, кеше итеп, җәннәтләргә китте үзләре. Әле дә истә әле һаман. Тәүфыйклы бул, балам, дигәне. Автор Гөлнур Галимова.